Җирлегебездә тиздән 4нче мәчет сафка басачак. Мөслимнең кооператив урамында күпер башында төзелүче мәчеткә дип игелекле күңелле райондашларыбыз булдыра алганча ярдәм күрсәтә. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте белән мөслимебездә 4нче мәчетне төзи башладык. Инде хәзерге дәврдә безнең мөслим районыбызда 34 мәчет хезмәт итеп тора. Һәм шуларның 3се мөслимнең үзендә, менә инде 4нчесен кооперативның урамында төзи башладык. Аллаһның рәхмәте белән сентябрьнең 1-2 сентябрьләрдә башлап җибәрдек инде, әлхәмдүлилләh. Бүген ташчылар Аллаһ йортының диварларын күтәреп бетереп киләләр. Тышкы эшләр төгәлләнеп, ишек һәм тәрәзәләр, мәчетнең манарасы куелгач, изге эшне киләсе җәйдә дәвам итәргә ниятлиләр. Аллаһка шөкер, бездә тагын бер мәчет төзелә башлады. Bir ay була инде тиздән диварлары бетеп килә. Алла бирсә, киләчәктә үзебез дә шул мәчетләргә йөргә язсын. Мондай эшкә тартылуыбызга бик шат. Mesela инде мен үземнең мәсәлән 2нче мәчетем була. Алдагы яңа мәчеттә дә күп эш көткәнем. Менә шулай әкрен генә күтәреп киләбез. Мәчет төзелеше барган урында бер ара мәдрәсәдә эшләгән иде. Әби-бабайлар бу урынны чиста саф урын дип әйтәләр. Районыбызның дин әһелләре төзелештә ярдәм иткән кешеләргә, хәйриячеләргә рәхмәт белдерә. Мөслимебез өстендә моңлы азан тавышлары һәрвакыт яңгырап торсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.